Өфөлә яшь туган тел һәм әдәбият укытучыларының форумы үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Форум йомгаклары тураһында Башкортостандың мәгариф министры урынбасары Әлфия Галиева һөйләшәбез. Әлфия Закировна, һаумыгыз. Хәерле көн. Әлфия Закировна, шулай итеп, Өфөлә зур гына форум үтте. Ул Волга буй федераль округының туган тел һәм әдәбият укытучыларын йыйганы шикелле. Был форум үткәрелде безнең республикала Өфө калаһында. Үзендә бу форумга 200-дән ашу укытучы килде. Волга буе федераль округының укытучылары, яшь туган тел укытучылары. Волга буе федераль округының бөтә 14 регионында бездә кунактар, укытучылар булды. Уларга без 2 көн буена Өфө калаһында күрһәтеп өлгердек. Төп сәбәбе был форумдың яшь укытучыларды укытучы һөнәренә ялеп итәргә һәм уларды ошо профессияла калдырырга. Иң мөһиме улар ошо һөнәрдә калганда, шулай бит. Әлфия Закировна, билдәле булуынса, Башкортостанда яшь укытучыларга игътибар яхшы бирелә, гранттар һәм башкалар. Быел да ел укытучысында яшь укытучы еңүсе булды туган тел һәм әдәбият укытучылары арасында. Башкортостандың ниндәй тәҗрибәһе ошо Волга буе федераль округы укытучыларына өлгү булырдай? Безнең Башкортстан республикаһында яшь укытучылар менән без мактана алабыз. Безнең беренченнән ханына килгәндә, яшь укытучыларның ханына килгәндә, Башкортстан республикаһында 6000-гә якын туган телдәр укытучылары бар. Шуларның 554-те 35 яшькә тиклемге яшь туган тел укытучылары. Инде 22 яшькә тиклемгә килһәк, уларның ханы бүгенге көндә 207 яшь укытучыларыбыз бар. Уларның өлгүһенә килгәндә, тәҗрибәһенә килгәндә, нәмә күрһәтә алабыз инде, каданышларыбыз бар. Шуңа килгәндә инде безнең республикала беләһегездер, республикала гына түгел, былтыргы Бөтә Рәсәй туган телдәр укытучылары конкурсында безнең яшь тәрбиясебез Алия Риза кызы Ишдәвлетова 18-нче ханлы Башкорт балалар баксаһы тәрбиясеһе Өфө калаһының ул беренче урын алгайны, яулагайны Бөтә Рәсәй кимәлендә. Безнең республикабызның һәм башкорт телендә тәрбия алып барган тәрбияселәр арасында гына түгел, башкорт телендә түгел, безнең гомумән башкорт телен Бөтә Рәсәйгә данлап, без еңү белән кайттык Казан калаһынан федераль конкурстан. Һәм Алия Риза кызы быел ошо форумда үзенең мастер-класстарын күрһәтте яшь укытучыларга. Һәм быел да безнең өметебез бар. Еңүсебез бик яшь, башкорт теле һәм әдәбияты регионара конкурсында безнең еңүсе быел Назгөл Исмагил кызы. Ул да үзенең мастер-класстарын күрһәтте һәм уңа был тагын тәҗрибә өстәй, чөнки сентябрь айында ул республиканы безнең яшь укытучыларды, туган тел укытучыларын, башкорт тел укытучыларын республика кимәлендә үзен күрһәтәсәк. Уңыштар теләйбез. Инде укытучыларга килгәндә былтыр да безнең конкурста башкорт теле һәм әдәбияты регионара конкурсында еңгән Азалия Варис кызы Ибрагимова, Иске Сибай мәктәбенең укытучысы, башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы, ул Бөтә Рәсәй конкурсында лауреат булды һәм был иң яхшы туган тел һәм әдәбият укытучылары арасында Бөтә Рәсәйдә беренче 5 ханына керде. Был да бик зур күрһәткеч дип әйтһәк була. Бына шундай казанышларыбыз бар туган тел һәм әдәбият укытуда. Әлеге вакытта билдәле булуынса мәктәптә укулар тамамланган, 9-нчылар һәм 11-нчылар имтихандар бирә. Шулай да килгән кунакларга ниндидер осталык дәресләре я булмаһа, тәҗрибә уртаклашу майдансыгы был форумда оештырылгандыр. Нимәләр күрһәттегез килгән кунакларга? Был форумды беренченнән үткәрә
Россия Федерациясының мәгариф министрлыгына караган федераль бюджет дәүләт оешмаһы. Был оешма федераль туган телдәр Россия Федерациясының туган телдәре федераль институты дип атала. Был федераль институттың итәкчесе килде безнең республикага, директоры дип әйтәбез инде, Бокова Эсет Ибрагимовна. Ул беренчедән үзенең һүзендә безнең шу катнашучыларга әйтеп китте, безнең гомумән милли телдәрдә укыту, полилингваль укытуның безнең республикаларга урынын Россия Федерациясында урын алып торабыз һәм бүгенге көндә Россия Федерациясында федераль полилингваль белем бирү буенча концепция төзелә. Шул төзелеп яткан, әзерләнеп килгән бүгенге көндә концепцияның төзүчеләренең арасында безнең галимдәр, безнең мәгариф һәм фән министрлыгы бар. Чөнки әйтеп китәргә кирәк, безнең республикада 2020 елда бу концепция булдырылган. Концепция безнең документ формасында, законлы документ формасында бар. Ул Башкортстан Республикасы хөкүмәтенең карары белән расланган һәм ошо концепцияга ярашлы бүгенге көндә беләһегез, безнең республикада 9 полилингваль мәктәп эшләп килә. Ошо үткән форумда без үзебезнең катнаштырыбызды күрһәттек. Милли белем бирү, милли телдәрдә белем бирү өлкәсендә туган телдәрдә ничек оештырылган безнең республикала, дәүләт телдәре, дәүләт башкорт теле ничек укытыла һәм безнең якшәмбе мәктәпләре ничек эшләп килә. Ошо полилингваль мәктәпләрдә үзләренең эшләрен күрһәттеләр һәм ошо форум секторында безнең конгресс-холл, Таратау конгресс-холлында без зур русча әйткәндә выставка оештырдык. Ошо выставкала безнең укытучылар үзләренең эшләрен, каданышларын күрһәттеләр һәм беренче көндә конгресс-холлда үтә, беренче өлеше пленар өлеш булһа, онда безнең республикага зур галимдәр дә килде, Мәскәү калаһыннан, Петербург калаһыннан һәм Россия оешмаһы, белем исемле Россия оешмаһының да вакилләре булды. Улар яшь укытучыларга үзләренең фән ягыннан туган телдәрдә укытуга караштарын һөйләнеләр. Улар туган телдәрде ничек популярлаштыру турасында, тәрбия бирү өлкәсендә ничек кулланырга була, туган телдәргә һөюде һәм ошо максаттарды безгә галимдәребез һөйләп киттеләр. Икенче көнне безнең проекттар буенча яшь укытучылар эшләрен алып бардылар. Был икенче көне Башкорт дәүләт педагогия университетында Мифтахиддин Акмулла исемендәге ошо вузда булды һәм яшь укытучылар безнең беренче укытучылар әзерләгән университетыбызды күреп, уларның галимдәре белән, студентлары белән эшләп үзләрен күрһәтә алдылар. Гомумән, бына хәзер полилингваль белем бирү турында әйттек, күп кенә үзебезнең тәҗрибәбез бар дип исләйбез. Бұл система 19 елда эшләй башлаган вакытта Башкортстан укытучылары үзләре тәҗрибә йырга, башка төбәкләргә барган, шул исәптән Дагыстанга ла. Хәзер инде Башкортстан тәҗрибәһен өйрәнәләр. Әйе, бүгенге көндә безнең республикала 6 ел рәттән эшләп килә, ошо полилингваль белем бирү оешмалары. Исегезгә төшереп үтәм, полилингваль белем бирү турасында карарды безнең Башкортстан Республикасы башлыгы Ради Фарит улы Хабиров беренче башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының съездында әйткәйне, туган телдәрне популярлаштыру һәм уларга ата-әсәләр ягыннан, укучылар ягыннан
уяту, игтибар уяту өсөн ошо полилингваль мәктәптәр булдыру турасында һәм 19 елдың съезд битендә 19 елдың апрель айында үткәне 1 сентябрендә безнең 2 тәүге полилингваль мәктәп эшләп китте һәм улар бүгенге көндә 6 ел рәттән эшләп киләләр һәм сифатлы белем бирүче оешма булып торалар полилингваль мәктәпләре. Полилингваль белем безнең Башкортстанда бары тик башкорт һәм рус телләрендә генә лә түгел, чит телләрдә генә түгел, Башкортстан республикасында яшәгән башка халыкларның туган телендә лә белем бирелә. Гомумән кисә күрһәткән һәм ошо көндәрдә күрһәткән безнең форумда ошо халыктар арасындагы дуслык, безнең республикала 130дан ашу халык яшәй, уларның һәрберсенең үзләренең телдәре бар һәм безнең ошо выставкаларда без бөтә телдәргә, бөтә халыктарга, Башкортстан республикасында яшәп килгән халыктарга үз урынын аларның урындары һәрберсенең бар һәм улар үзләренең эшләре менән якшәмбе мәктәпләрендә үзләренең эшләрен күрһәттеләр. Безнең республикала 10 мәктәпләрдә 10 туган тел туган тел буларак укытылып килә һәм 15 тел гомумән өстәмә белем бирү оешмаларында, мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында һәм мәктәпләрдә туган тел буларак өйрәнелеп килә. Был зур тәҗрибә сынлапта. Полилингваль мәктәпләргә килгәндә инде бүгенге көндә безнең республикала башкорт телендә генә укыткан полилингваль мәктәпләр түгел, Нефтекама каласында татар телендә укыткан полилингваль мәктәп, Мишкә авылында Марый телендә укыткан полилингваль мәктәп бар һәм быел без өметләнәбез, көтәбез. 1 сентябрьдә Удмурт телендә укыткан полилингваль мәктәп эшләп китер дип һәм Бишбүләк авылында Суаш телендә укыткан полилингваль класс эшләп килә. Уңала без бик зур өметтәр баглайбыз, чөнки ошо мәктәп нигезендә без полилингваль мәктәп 30 елларга тиклем булдырырбыз дип. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Ысынлап та Башкортстанның тәҗрибәһе бай, уны башка төбәкләргә таратырлык, өлге булырлык дип әйтә алабыз. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябызда Башкортстанның мәгариф министры урынбасары Әлфия Галиева булды. Яшь туган тел әдәбият укытучыларының форум йомгаклары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.